Ишенмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов Ульяновский өлкәсендә татарлар белән очрашты. Эшләрегез матур бара. Киләчәктә дә шулай гөрләп, бергәләп яшәргә, эшләргә насыйп булсын. Томский өлкәсе Первомайская авылында татар эзләре. Аборигенами данных мест являлись кеты, селькупы и чулымские татары или тюрки. Я немножко застал тех чулымских татар. Язык был бесписьменный, и поэтому они только разговаривали. Татар җәмәгатьчелеге тел галиме Мирфатых Зәкиев белән хушлашты. Татар телебез, татар халкының урфи дөньясы ул үзе бер галәм. Әмма без бүген сезнең белән шушы галәмнең иң якты бер йолдызы белән хушлашабыз. Тапшыруыбыз архивын барлауны дәвам итәбез. Татарлар фондыннан сәхифәсе. Габдулла Тукай Төркиядә бер кайчанда булмаган, ләкин Төркия җөмһүрияте башкаласы Анкара шәһәрендә аның исемен йөртүче урам бар. Габдулла Тукай урамы. Биредә аңа һәйкәл дә куелган. Узган атна азагында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге зур делегация эшлекле сәфәр белән ут күршеләребез Ульяновский өлкәсендә булып кайтты. Делегация составында республикабызның зур предприятие җитәкчеләре, эшмәкәрләр дә бар иде. 2 көн дәвам иткән сәфәр кысаларында Татарстан рәисе Ульяновский шәһәрендә яңа гына ачылган Ислам мәдәни агарту үзәгендә булып, аның эшчәнлеге белән дә танышты. Милләттәшләребез белән аралашты. 2 көнлек сәфәрнең бер чарасы хакында Рамис Сафин репортажында. Агымдагы елның март айында Ульяновск өлкәсе губернаторы Алексей Русский җитәкчелегендәге зур делегация үзара тәҗрибә уртаклашу һәм хезмәттәшлекне үстерү максатыннан Казандагы һәм Ярчалладагы завод-фабрикаларда, мәдәният учреждениеләрендә булып кайткан иде. Кунак ашы кара каршы дигәндәй, бүген ут күршеләренең чираттагы чырашуы борынгысын бер җирендә уза. Татарстан җитәкчесе Рөстәм Миңнеханов Ульяновск татарлары белән очрашканчы, Димитревград һәм Ульяновск шәһәрләрендәге сәнәгать предприятиеләрендә Елга портында булып, аларның эшчәнлеге белән танышты. 2 төбәк җитәкчесе Урта Идел, Каспий диңгезе, Персия култыгы дип аталган халыкара сәүдә логистика проектында катнашу һәм тормышка ашыру турындагы килешүгә кул куйдылар. Татарстан һәм Ульяновск өлкә җитәкчеләрен Идел аръягы районындагы татар утары милли мәдәни үзәгендә балалар бакчаларында йөрүче сабыйлар каршы алды. Кунакларның беренче тукталышы янәшәдә генә татар көрәше буенча турнир мәйданчыгы булды. Бу yerдә өлкә районнарыннан килгән яшь көрәшчеләр көч сынаша. Анда 2 җиңүчегә губернатордан һәм рәистән велосипед бүләк ителде. Чардаклы районы Үрән авылыннан килгән Артур Хакимов көрәшнең абсолют батыры исеменә һәм өлкә татар автономиясеннән тәкәгә лаек булды. Милли мәдәни үзәкнең тантаналар залында исә 2 җитәкче җирле татарлар белән очрашты. Үзәк җитәкчесе Рафаэль Нәҗметдинов өлкә башлыгыннан татар утары мәйданчыгындагы элек балалар бакчасы булган 2 катлы бинаны тулысы белән мөселманнарга бирү үтенечен җиткерде. Моннан берничә ел элек ул чакта район башлыгы булып Наил Юмакол эшләгән вакытта бинаның бер өлешен татарларга мәчет итеп файдалану өчен биргән иделәр инде. Ләкин 23 меңнән артык татар яшәүче район өчен бина кысан булды. Ярты детский садны алдык, бичитка. Бабайлар, әбиләр килделәр. Бөтенесе балалар, йөрергә место юктыр. Бөтенесе кешеләр китерде. Кем диван, кем әйберләрне китерделәр. Вот шулай тотындык. Аллага шөкер, кешеләр күп. Курбан байрамда 100 кеше иде. Урны әз инде. Здание килеп кергәндә бер нәрсә сыйды. Утада юк, суда иде. Аны бабайлар белән без ремонтировать иттек. Айлар буе, еллар буе. Намаз укыбыз, ремонт ясыйбыз. Очрашу барышында өлкә татар автономиясе рәисе Димитревград шәһәрендәге татар мәктәбендә спорт залы төзүне һәм өлкә татар мәдәният үзәген төзекләндерү мәсьәләләрендә күтәреп чыкты. Эшмәкәр Руслан Гайнетдинов исә өлкәдә хәләл ризык җитештерү һәм аны Россия төбәкләренә генә түгел, якын һәм ерак чит илләргә дә сату мөмкинлекләре хакында сөйләде. Дөрестән дә бүген Ульяновск татарларына рухи ихтияҗларын канәгатьләндерү, туган телне өйрәнү өчен барлык шартлар да бар. Өлкә бюджеты хисабына газета чыга, телевидениедә тапшырулар бара, татар мәдәният үзәге, татар гимназиясе эшләп тора. Правительство Ульяновской области все делает для того, чтобы сохранять культурные традиции народов, которые проживают у нас. У нас их более 100. И хочу сказать, что татарский народ, их порядка 150 тысяч, это основная национальность у нас здесь в Ульяновской области. Я с большим уважением отношусь к вам. И обязательно стараюсь посещать все ваши праздники, обязательно присутствую и как могу помогаю.
Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Менә шулай итеп җыелырга урыныбыз бар. Җитәкчеләр хуплый, ярдәм итә. Эшләрегез матур бара. Киләчәктә дә шулай гөрләп, бергәләп яшәргә, эшләргә насыйп булсын. Мы видим, насколько руководство Ульяновской области по-доброму относится и поддерживает. Давайте губернаторга Кулшавига и хочу пожелать процветания этому краю, процветания города Ульяновску. Вот мы посмотрели Дмитровград, Ульяновск и наметили очень большие планы нашего сотрудничества. 10 елга якын районда яшәүчеләргә генә түгел, тулысы белән Ульян шәһәре татарларына хезмәт итүче татар утары милли мәдәни үзәгенең эшчәнлеген алып бару һәм аны җиһазлар белән тәэмин итү өчен Татарстан рәисе үзәккә 1 миллион 500 мең сумлык сертификат бүләк итте. Ике төбәк җитәкчесенең Сембер татарлары белән очрашуы үзәктә урнашкан татар йортын карау белән тәмамланды. Бәйрәм шәһәрнең үзешчән сәнгать осталары концерты белән дәвам итте. Казаннан һәм Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Медәрисов, татарлар. Хәзерге Томский өлкәсе Первомайская авылы урнашкан территориядә руслар килгәнче чулым татарлары яшәгән. Татар кенәзе Пышка исеме буенча бу урын йурты Пышкина дип аталган. Томскига нигез салынганнан соң чулым татарлары рус патшасына хезмәт итә башлый. Татар телен белгән рухани аларны православие диненә күчерә. Шулай итеп, Пышкин тирмәләре чиркәүле авылга әверелә. 1965 елда 1 май колхозы хөрмәтенә Пышкино-Троицкая авылына 1 май атамасы бирелә. 5 ел элек торак пункт үзенең 418 еллыгын рәсми рәвештә билгеләп үтте. Аның тарихында татарлар нинди из калдырган? Елена Софиулина репортажында. 5 төбәк аша ага торган Чулым елгасы табигать тарафыннан бирелгән юл да яшәү чыганагы да. Первомайкада ирекле һәм мәҗбүри күченүчеләрнең, җирле халыкның, Чулым татарларының токымнары тату яши. Район үзәгендә хәтта үзенчәлекле Арбат та бар. Бу хәтер майданы. Биредә туган якны өйрәнү музее, сәнгать галереясы, китапханә урнашкан. Аны каршысында сәнгать мәктәбендә тәрбияләнүчеләрне катгый караш белән күзәтеп торучы кенәз Пышкасыны. Шәһәр статус алырга дәвалаучы торак пунктта аграр традицияләр саклана. Күп фатирлы йортлар янында бакчалар урнашкан. Аборигенами данных мест являлись кеты, селькупы и чулымские татары или тюрки. Кеты ушли отсюда в 17 веке. У их существования остались такие названия, как Куендат. Куендат – это Медвежья река. Медадат, Кедровая река. Я немножко застал тех чулымских татар. Например, одна бабушка и там дедушка был, они рассказывали о том, что вот, они назвали некоторые слова, например, нож-пуцак, ложка-цабле, ружье-мултык. И такие названия, как каракат, черная смородина, кызылкат, красная смородина, йомурт, йогурт у них был. У чулымских татар. Вот это в свое время удалось записать, но уже как таковой они были ассимилированы. Язык был бесписьменный, и поэтому они только разговаривали. Язмыш ихтияры буйрак урыннарга Казан татарларында китерә. Мәсәлән, Рөстәм Хәйрулланың бабасын да Себернең байлыгы һәм матурлыгы үзенә җәлеп иткән. Рөстәм Томск педагогик университетын тәмамлагач, туган авылына кайта. Хәзер ул монда рәхәтләнеп яшим һәм балаларга үз идеяларын тормышка ашырырга ярдәм итәм ди. Мин монда 19 ел эшлим. Монда тордым, монда укыдым. Томскида 5 ел укып, монда кайттым өйгә. Әнием монда, әтием. Байлар монда торды якын гына. Мин дә шунда, җыракка китеп. Бұл мен де олар мұнда. Татарчасы яшасын иде? Опайлар қайтқанда сөйләшәбез. Татарчада. Мен шулай өз кішілеріні көргәш яшәбез, мечетка кіргәндә
Балалар яраталар мısın предметіңізді? Oradan сұрауға керек, нөшілер, бик көп ясылар. Первомайский районда 16 мең кеше яши. Татарлар бик аз. Күбесе укытучылар. Алар үз шәкертләренең дә, җирле халыкның да хөрмәтен казанганнардан. Татарларның яраткан очрашу урыны педагогик хезмәт ветераны Тәскирә Солтангарееваның кунакчыл йорты. Бу билгеле туган телдә аралашу урыны да. Гадилә Хәйруллина күп еллар физика предмет укыткан. Хәзер китапханәче. Безгә инде таныш булган Рөстәм аның улы. Әти әйткән, хотите в Сибирь? Анда бик әйбәт торалар. Печән бар, утын бар. Урлап нитергә йөрергә, поляда җыярга кирәкми. Алар әйткән, хотим. И менә 7 баланы җыеп, токтадан ниткән ящиклар белән алар килгәннәр Сибирьгә. Безне алып килделәр. 64 году. И bir 10 семья килде монда. Балташтан да шудадан. Кеше хәттере кешенең кайда яшәвенә бәйле түгел. Туган яктан еракта яшәү тамырлардан аерылу дигән сүз түгел билгеле. Киресенчә, хәтердә калган истәлекләр аларның рухын һәрвакыт хуплап, баетып тора. Беренче майларның яшәү рәвеше аларның бер-берсенә тартылып, җылы мөнәсәбәттә торулары моны далиллый. Томск өлкәсенең Первомайский районыннан Елена Софьевна Анатолий Шустов, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Тапшыруыбыз архивын барлауны дәвам итәбез. Татарлар фондыннан сәхифәсе. Габдулла Тукай Төркиядә бер кайчанда булмаган, ләкин Төркия җөмһүрияте башкаласы Анкара шәһәрендә аның исемен йөртүче урам бар. Габдулла Тукай урамы. Биредә аңа һәйкәл дә куелган. Татар җәмәгатьчелеге тел галиме Мирфатых Зәкиев белән хушлашты. Татар телебез, татар халкының урфи дөньясы ул үзе бер галәм. Әмма без бүген сезнең белән шушы галәмнең иң якты бер йолдызы белән хушлашабыз. Milli tillerine ekrenep kısu yönelişi başlangaç, bütün milli respublikalardan indi kıraş başlandı. Ul kıraş işsiz kalmıyor bit, neticesiz kalmıyor. Ul usetra her bir millet arasında uz milletin yaratan kişiler bit köp. Үз милләтен чын-чынлап яраткан, bütün тормышын, хезмәт юлын татарны аң белемле итүгә багышлаган шәхес иде ул. 18 август көнне 95 яшендә Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе академигы, филология фәннәре докторы, профессор, Россия һәм Татарстанның атказанган фән эшлеклесе Мирфатых Зәки улы Зәкиев вафат булды. Татар теле ул дөньядагы иң матур 14 телнең берсе дип, ул әдәби бай тел, матур сәнгати тел дип сөйләшәбез икән. Һәм ул дәүләтле халыкның теле дип без аның белән горурланабыз икән. Менә шушы сыйфатлар өчен безнең Мирфатых Зәкиевич гомере буе үз язмышы шуңа багышлап көрәшкән кеше. Мирфатых Зәки улы Зәкиевның хезмәтләре татар теле синтаксисы, этнолингвистика, тел сәясәте, милләт-ара мөнәсәбәтләр мәсьәләләренә карый. Ул урта мәктәпләр һәм югары уку йортлары өчен дәреслекләр һәм уку ярдәмлекләре авторы. Татар грамматикасы, татар лексикологиясы томлыкларының авторлар коллективының фәнни җитәкчесе була. Аның 800-дән артык фәнни хезмәте, шул исәптән 60 монографиясе бар. Галим һәм остаз буларак 60-ка якын фән кандидаты һәм 18 фән докторы әзерләгән. Зәкиевич үзенең эшчәнлеген үткән гасырның 60-нчы елларында башлап җибәрде. Шуның белән бер рәттән ул 21-нче гасыр башында да 200 елдан артык актив эшчәнлеген дәвам иттерде. Шул рәвешле Мирфатых Зәкиевичнең эшләре, хезмәтләре үзенә күрә үткән белән бүгенгене тоташтырып тора торган бер күперчек булып торды. Мирфатых Зәкиевичнең хезмәтләре аша без татар тел белеменең казанышларын дөнья күләмендә танытуга ирештек. Шуңа күрә ул бүгенге көндә дә моны Россия тюркологиясының гына түгел, гомумән дөнья күләмендә тюркологияның бер якты иң актив эшләгән һәм зур аны үстерүгә зур өлеш керткән улпат галимнәребезнең берсе булып тора. Билгеле булганча Мирфатых Зәкиевич инде үзенең озак нәтиҗәле тормыш юлында, ул инде мәгариф системасында, югары белем өлкәсендә озак еллар эшләгән кеше һәм инде
40 yılga yakın olayında turdan turu Til Edebiyat Sanat İnstitutunda akademik fen bilen şugullanıyor. Hem indi Tatarstan Fenler Akademiyasının uyuşturucularının birisi bularak da zor kış koygan kişi. Bugünkü günde de Tatarstan feni bilen, onun derecesi bilen, onun potansiyeli bilen sanlaşalar iken, demek indi munda Mirfat Zakiyev'nin rolü big zor. Mirfat Ağa Zakiyev men Startamak şehrinde Tatar hem Şuvar Filologiyası kafedrası müdürü bulup işlegen vaqtda ok şu kafedranın negiz taşlarını salarga yardım etken kişi. Başkırstanda Mirfat Ağa Zakiyevni big нык ihtiram ettiler. Ol Türkologiyada sintaksis fen mektabın buldurgan kişi. Mana şu sintaksis mektabının ideyaları, olar Başkırt til biliminin sintaksis negizlerin buldurga zor yığıntı yasadı. Başkırstanda Tatar filologiyası üstürüge ol bigirek de zor ülüş kırttı. Bigirek de kadrları hazırloo meselesinde. Оқушылары, хезмәтләре бу дөньяда изе калды. Тел галиме Мирфат Заки улы Закиев Казанның Самасырова зиратына җирләнде. Татарлар редакциясе туганнарының, якыннарының кайгысын уртаклаша. Татарлар тапшыруы архивын барлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә, Татарлар программасы 2012 елдан көн сайын эфирга чыга. Шул вакыт эчендә без бик күп илләр гиздек. Кайбер хезмәттәшләребезнең үз язмышлары да үзгәреш кичерде. Тик архивта сакланган бай материалны сезнең хузурга кабат тәкъдим итәргә уйладык. Тапшыруыбызны Татарлар фондыннан дигән сәхифәбез белән дәвам итәбез. Бу шәһәр Төркиянең нәкъ уртасында, Анадолуда урнашкан. Хәзер моңа ышану авыр, ләкин 1922 елга кадәр Анкара гап-гади провинциаль бер кала булган. 23 елның 13 октябрендә исә төрек башкаласы Истанбулдан Анкарага күчерелә һәм шәһәр тарихында өр-яңа чор башлана. 90 елда каланың халык саны 70 меңнән 5 миллионга җитә. Бүген Анкара халык саны ягыннан Төркиядә 2нче урында тора. Беренчелек әлбәттә Истанбулда. Европа белән Азияны тоташтыручы шәһәрдә 13 миллион тирәсе кеше гомер итә. Икътисад өлкәсендә дә Анкара сынатмый. Беренче сәнәгать зонасы 1990 елда ачыла. Шәһәрдә метрополитен, халыкара һава аланы һәм 300 чакрым озынлыктагы трамвай системасы эшли. Ә менә бу ТРТ, Төркия дәүләт телерадиокомпаниясе. Әлеге холдингка 14 телеканал һәм 14 радиостанция керә. Төркия авазы радиосы исә тапшыруларны 32 телдә әзерли. Шул исәптән татарчада. Татар редакциясе әлбәттә беренче чиратта Төркия хәбәрләрен таныта, һәм шулай ук дөньядагы хәбәрләрне, һәм шул исәптән Төркия дөнья хәбәрләрендә. Әлбәттә безнең Казанда да хәбәрчебез бар, Татарстаннан да хәбәрләрне күрсәтеп барабыз, һәм бөтен татар дөньясы белән бәйле. Соңгы хәбәрләрен, яңалыкларны тапшырырга тырышабыз. Төркиядә татарлар белән бәйле буларак төрле симпозиумнар, халыкара җыеннар, конференция турында мәгълүмат бирәбез. Танылган шәхесләр белән интервьюлар, әңгәмәләр тәкъдим итәбез. Янды гомумән татар кешесен кызыксындырган бөтен мәсьәләдә мәгълүмат биреп барырга тырышабыз. Телевидение белән радио гына түгел, Анкарада гомумән татар рухы бар. Габдулла Тукай Төркиядә бер кайчанда булмаган, ләкин Төркия җөмһүрияте башкаласы Анкара шәһәрендә аның исемен йөртүче урам бар. Габдулла Тукай урамы. Биредә аңа һәйкәл дә куелган. Ә инде әлеге урамда урнашкан биналарның берсендә Казан татарларының мәдәният һәм ярдәмләшү җәмгыяте дә бар. Әлеге җәмгыятьтә кичә-кич шактый зур чара узды. Без аның шаһитлары булачакбыз, ләкин берничә мизгелдән әлегә исә һәйкәлгә күз салыйк. Һәйкәл 2011 елның 26 маенда ачылган. Төрекләр Тукайны Татарстан җөмһүриятенең милли шагыйре итеп кабул итә. Әлеге язу моңа дәлил. Габдулла Тукай урамында тагын бер кызыклы объект бар. Ул да булса Казан татарларының мәдәният һәм ярдәмләшү җәмгыяте. Анкарада яшәүче татарлар биредә җыелып төрле очрашулар үткәрә, бер-берсе белән аралаша. Төркиядә туып үскән Урал быел беренче тапкыр Казанга барды. Бөтен дөнья татар яшьләре җыенына. Мин монда тудым, ылым да монда туды. Күрсен теләдек. Yani min elde körelmedim. Ama ılım bir şadlı kildi andan. Tatarca söylersin misin? Evet, yani bildiğim kadarıyla birazcık konuşmaya çalıştım. Yamak İstanbul'da mı?
Evet. Bütün her yeri gezdik orayı. Gerçekten çok güzeldi işte. Очрашуга Кытайда туып Төркиядә үскән язучы Суфия ханым Корбан да килгән иде. Үзенең күченү дип исемләнгән китабында каләм әһле мөхаҗирлеккә дучар булган бер татар гаиләсенең тарихын тасвирлый. Бабайлары кашкан birinin Kazanга кайтуы, өзенең нәслене Казанда, büyük babalarının туган авылını izlәгән bir hikaye var. Ondan sonra Kıtay'a bara Tokay'ını biraz anlatırga tırıştım. Yani Tatar ruhu biraz da Tokay'nın ruhuna yakın dip oylayım. Ve min her vakit şunu soragandım. Tokay niye bu hatli yaratılar? Bir kişini oylağız. Finlandiya'da bulalar, Amerika'da bulalar. Lakin Tokay diyen vakitte Tatarını bir arağa tutkan bir bağ, bir cip şekilli. Biraz da Tokay'ın şiirleri, Kıtay'daki bir gaile, bu Kıtay'daki kültür revolüsyonu vaktinde ama onlar hemen Tatar bulurga tırışa. Tatarlıkını kayda izdiler, Tokay'ın şiirlerinde izdiler. Айгөл белән Гөкханның гаилә кырып җибәрүләренә инде 5 ел. Татарстан кызы Айгөл яңа мөхиткә инде тулысынча ияләшкән. Төрек милләтеннән булган ире дә татар туганнарын үз иткән. Tatar kızları güzel ama benim Tatar kızım en güzeli yani. Aygül en güzeli. Türkler de çok misafirperver, çok güzel. Ne yapayım, ne söyleyeyim, yani en güzel milletlerden biridir. Çok iyi bakmışlar aslında. Sonra da yani alışmışlar, yani sonra da alışmışlar. 5 senedir beraberiz, o yüzden yani insan alışıyor. Татарстан Яңа гасыр телевидениесендә алып баручы булып эшләгән Эльмира Исрафилова да бәхетен Татарстанда түгел, Төркиядә тапкан. Хәзер ул Эльмира Исрафилова Тейран. Ияләштем, килгән вакытта ук ничектер инде Анкараны күптән беләмдер шикелле, шулай кабул иттем. Бик тиз ияләштем Дөрсүрәгә. Анар кешеләр дәген монда шундый мөлаем, җылы, шундый кабул иттеләр, күптән белгән кешеләр шикелле кабул иттеләр. Дөрсәгә мин татарлар арасына килеп кердем, Сәгать Хайри, Айгөл Кәләш, алар янына килеп кердем, алар шулай кабул иттеләр. Мин дәген үземне туганнарым янына килгән шикелле хис иттем. Бик тиз ияләштем. İlk gördüğümde zaten çok beğenmiştim. Aygül tanıştırdı bizi, Aygül Keleş. O da Tatar, buraya Kazan'dan geldi. Bu kızı kaçırmayacağım dedim. Ondan sonra Tatarlar nasıl bir millet? Kazan'a geldim ben. Gezdim Kazan'ı. Çok güzel, çok iyi insanlar. Bir kere yani İslami yön çok hoşuma gitti. Çok güzel, çok değerli kardeşlerimiz. Biz kardeş gibi görüyoruz yani. Әлбәттә, мин Иракка китүемне бик еш күрешә алмаячагызны белгәч, бераз борчылдылар инде. Әниемез бик сагына, хәзер дәгән шылратканда сагынам ди инде, монда күрешә идек ди. Әмма яхшы кеше икәнен белделәр, шуның өчен ул яктан минем өчен шат, тыныч күңелләре. Анкара чыннан да меңләгән татар кешесен үз кочагына сыендырган, кайберәүләре өчен яңа өйгә әверелгән шәһәр. Хөрмәтле милләттәшләр, көн күрке кояш, күңел күрке уйлар диләр. Яхшы уйлар белән бер-беребезгә яхшылыклар теләп, булышып, ярдәмләшеп яшик. Исән-имин булыгыз.